Hayırlı gün, hürmetli tomoshachilarimiz. Tataristan 24 kanalında turdan-tur efirda medeni oğartı topşuğu. Barıгызга да матур һәм уңышлы көн теләп сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Onun тавышын һәркем таный. Чөнки әле үзенчәлекле тавыш безне театр сәхнәсеннән дә, телевизор, радио аша да иркәли. Сәхнәдә дә, тормышта да ул үзенең идеаллыгы белән аерылып тора. Сүзем Татарстанның атказанган артисты Рамил Вәҗиев хакында. Һәм ул бездә бүген кунакта. Хәерле көн, исәнмесез Рамил абый, хуш килдегез. Хәерле көн. Сезне күрергә без бик шатбыз, рәхмәт килгәнегез өчен. Мин дә бик шат. Менә бит. Хөрмәтле телевизор караучылары, алда әйтеп үткәнемчә, тапшырубыз турдан-туры эфирда бара. Димәк, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Кунагыбызга сорауларыгыз булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябызның телефон номерларын сез хәзерге вакытта экраннарда күрәсез. Рамил абый, безнең хәбәрчебез сезнең хакта сюжет белешмә дә әзерләде. Бергәләп карап үтик әле. Аннан соң инде әңгәмәбезгә күчәрбез. Яхшы. Игътибар экранга. Студия безнең бүгенге кунагы Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театр актеры Рамил Вәҗиев. Татарстанның атказанган артисты Дамир Сиражиев исемендәге театраль премия лауреаты. Рамил Вәҗиев яршаулы егете. Казан дәүләт мәдәният институтында белем ала, бию серләренә төшенә, төрле уен коралларын үзләштерә. Сүзен чагында Камал театр спектакльләренең күмәк күренешләрендә катнаша. Уку йортын тамамлагач, бирегә урнаша да. Жүләрләр йорты әсәрендә Сабир, Акшарлакларда Медвединка роле белән татар тамашачысына таныла. Рамил Вәҗиев төрле жанрдагы лирик, көлкеле, сатирик рольләргә алына, хәтта обырлы карчык, шүрәле образларында жанландыра. Төрле дәрәҗәле чараларны алып бара, киносериаллар, мультфильмнар тавышландыра. Тормыш иптәше актриса Алсу Каюмова белән иң матур театраль гаиләләрнең берсе саналалар. Театр сәхнәсендә генә түгел, кино сәнгатендә дә тамашачыларын сөендерәләр. 1995 елда театрга бер төркем талантлы яшьләр килә. Шулай бит, Рамил абый, һәм алар арасында әлбәттә инде сез дә буласыз. Менә ул вакытларга әйләнеп кайтсак, театрга нинди өмет хыяллар белән килгән идегез? Театрда гына түгел, гомумән тормышта да бит инде һәрбер кеше бәхетле булырга хыяллана. Артист инде шулай ук сәхнәгә бәхет эзләп чыга, бәхетле мизгелләр кичерергә тели. Мин Камал театры сәхнәсендә андый бәхетле мизгелләр кичердем дип уйлыйм. Шуңа күрә минем өмет хыялларым тормышка ашкандыр дип әйтә алам. Димәк, барлык өметләрегез дә акланды дип әйтә аласыз. Шулай бит? Менә хәзерге вакытта экраннарга күз төшерсәк тә, бу инде сезнең төркемегез, шулай бит? Һәм тагын шуны әйтеп үтәргә кирәктер миңа калса, менә сезнең төркемдәге һәрбер артистның диярлек үзенә күрә бер үзенчәлеге бар. Кемдер алып баручы, кемдер тәрҗемәче, кемдер балаларны укыта, һәм башкалар. Гомумән алганда бер төркем талантлы шәхесләр җыелган. Аллага шөкер, шулай. Рамил абый, менә бүгенге көндә үзегезне күз аллап карасак, менә сезнең турында пьеса язарга туры килсә, үзегезне ничек сүрәтләр идегез? Бик тә оялчан, игътибар үзәгендә булырга яратмый торган, хәтта мәктәптә укыганда да такта янына чыгарга курка торган кешенең менә шундый артист һөнәрен сайлавы һәм дә менә шул артист юлыннан киткән кеше турында булыр иде ул пьеса. Менә исемен генә уйлап табасы бар. Менә бүгенге көнгә әйләнеп кайтсак, үзегезне нинди шәхес дип атар идегез? Миңа калса, сез таләпчәндер. Үз-үземә карата таләпчән менә. Үземә карата. Һәм үземә карата таләпчән булгач, башкаларга карата да шулай эләгәдер инде миннән. Таләпчәнлек бар. Рамил абый, менә сезнең иҗатыгыз хакында сөйләшкәч, әлбәттә инде Җанкисәккәем спектаклендә искә алып үтәсе килә. Чөнки ул театр тарихында да һәм шул ук вакытта әлеге спектакльдә уйнаучылар өчен миңа калса пьесаны нәкъ менә сезнең төркем өчен язган. Шулай. Менә әйтеп буламы соң, әлеге геройлар сезне чагылдыра дип? Ниндидер охшашлык бармы сезнең арада?
Без уйнаган шохшашлык бардыр инде ул бит инде һәрбер рольга үзеңнең инде рөлешеңне кертәсең. Шулай. Менә ялгышмасам, бүгенге көндә спектакльгә 28 ел. Бу инде шактый зур вакыт дип әйтергә кирәк. Менә хәзерге вакытта Ой, 28 ел элек вакытларга кайтсаң, ул бит театрга килгәч минем уйнаганың беренче ролем зур сәхнәдә. Әлбәттә, кичәге студент бүген артист булып китә. Тамашачы инде сиңа сәгәрдә зур сәхнәгә чыгасың икән, артистка караган кебек карый. Аңлыйдым. Шушы зур сәхнәгә камалсына чыгарга хакың барлыгын син шушы ролем белән исбатларга тиеш идем. Мин инде ул спектакльне беренче һәм соңгы тапкыр уйнаган кебек уйный идем. Теге ипподромда бит инде чаба торган атларга ставка куялар. Мен спектакль ахырында арган, тал чыккан, тирләп эштән чыккан, чапкан ат кебек була иде спектакль ахырында. Хәзер инде мин рәхәтләнәм. Шуның сулышын тоеп, һәр реакциясын тыңлап, иркенләп уйныйм. Менә әле күптән түгел генә Фәнис абый Җиһанша белән сөйләшергә туры килде. Һәм беләсезме, ул миңа нәрсә дип җавап бирде? Мин дә аңа шушы ук сорауны бирдем. Ул миңа булай ди. Менә әлеге спектакльдәге ролемне мин инде төрлечә уйнап карадым ди. Менә сезгә килгәндә сез импровизациягә биреләсезме? Импровизация ул бит беләсеңме нәрсә? Бренди гадәттә ул көтелмәгән хәл килеп чыкса сәхнәдә син үзең дә беләсең, көтелмәгән хәлләр иш була бит. Анда инде бер кая бармыйсың, былай инде режиссер куян кысалардан чыкмаска тырышасың. Мәсәлән, менә шул Җанкисәккә белән булган хәл. Минем анда Җәмилә, мин синең җырыңны отып алдым дип, чыгам да микрофон каршына җырлый башлыйм. Сән җиргә сән урманы дип. Менә шулай спектакль бара, мин Җәмилә, мин синең җырыңны отып алдым дидем дә микрофон каршына чыгып бастым алдына. Фонограмма юк. Тып-тын. Басып торам, үземнең сукыр күзләрем белән радисны эзлим инде, табарга тырышам, анда каяны күрәсең. Юк фонограмма, нишләргә? Мин дә ярармы икән, бу җырны һәр шигырь иттереп сөйлим. Исәнме җиргенәм, исәнме урманым дип үзем көтәм. Паузалар ясыйм, әйтәм, китмәсме фонограмма, кабызмаслармы? Җырлар урманым, үзеңнең матур җырлар. Юк. Шулай иттереп фонограмманы бирүче булмады, шигырьне укып бетердем дә чыгып киттем. Менә шундый чакта импровизация башлана инде. Мондый хәлләргә әзер булып торырга кирәк, шулай бит? Шулай инде сәхнәдә төрле хәл була. Менә Җанкисәккә спектакль ул инде чыннан да бик рәхәт спектакльләрнең берсе дип әйтергә кирәктер миңа калса. Әле менә мин аны күптән түгел генә караган идем. Спектакльдә ниндидер яктылык, җылылык бар кебек. Менә бүгенге көн белән чагыштырып карасак, хәзерге спектакльләрне дә шундый дип әйтеп буламы? Бу урынлы чагыштырумы? Ой, бу бит инде менә замана белән бәйле нәрсә. Заманалар үзгәрә, кешеләр арасындагы мөнәсәбәтләр дә үзгәрде, кырысланды. Әлбәттә, алымнар да үзгәрә, театр алымнары. Ул 20 ел сайын үзгәрә инде алымнар, сәхнәдә уйнау формасы да үзгәрә, артистларның сәхнәдәге башкача уйный инде 20 ел сайын үзгәрә инде ул. Элекке алымнарны менә һәр куллана башласаң, аны белмим, тамашачы карар микән. Кешеләр үзгәрә бит, заманасы үзгәрә. Мәсәлән, менә беренче булмый. Менә элекке заманнарда менә 30-35 ел элек кешеләр сериаллар барлыкка килде, изаурларны карап, җылы үлә җылы шуларны карыйлар бит. Менә һәр син бүгенге кешегә сиңа күрсәтеп кара, көләчәкләр генә бит. Менә спектакльләр белән шулай инде, алымнар үзгәрә, беренче булмый. Заманадан артта калып булмый. Театрда замана белән бергә атлый. Әйе, шулай.
Рамил абый, менә бүгенге тапшыруга әзерләнгәндә, сезнең белән бәйле бик күп мәкаләләрне барлап чыктым. Сезнең интервьюларыгыз белән таныштым. Һәм шуны әйтәсем килә, менә сезнең һәрбер фикерегезне цитата буларак та кулланып була кебек. Кызыксынучан, укымышлы булуыгыз сизелеп тора. Менә бу сыйфатларыгыз сезгә сәхнәдә ярдәм итәме? Әгәр дә артист кеше сәхнәгә чыга икән, ул кызыклы булырга тиеш тамашачыга, шәхес буларак. Ул беренчедән ни өчен чыкканын аңларга тиеш. Бүгенге көндә нәрсә әйтергә теләгәнен, аның күзе янарга тиеш. Әлбәттә, аның өчен бит тормыш белән кызыксынырга кирәк, тирә-яктагы кешеләр белән, дөньяда булган хәлләргә битараф калырга ярамый. Иң мөһиме шул. Әгәр дә син сәхнәгә чыгасың икән, инде аннан соң әлбәттә инде китаплар укырга кирәк. Чөнки китап уку ул иҗади процесс. Артист кеше ул һәрвакыт иҗади процесста булырга тиеш. Башкача булмый. Сәхнәгә чыгасың икән инде. Һәм әлбәттә инде психофизик формада, яхшы психофизик формада булырга кирәк. Аннан соң менә миңа калса, спектакль чыккан вакытта артистның менә шундый укымышлы, белемле булуы бигрәк тә ярдәм итә торгандыр, әйме? Әлбәттә, әлбәттә. Роль өстендә эшләгәндә. Син бит иртәгә нинди роль уйнаячагыңны белмисең. Шуның өчен гел формада булырга кирәк. Төрле яктан да. Рамил абый, менә сез киносериалларны да тавышландырасыз. Булды андый Миңа хәлләр. калса, параллель рәвештә сез инде чит ил артистларын да күзәтә торгансыздыр, һәм шул ук вакытта аларны өйрәнә дә торгансыздыр. Менә бу әйбер сезгә сәхнәдә ярдәм итәме? Тулыланасызмы? Ну, беләсең, яхшы сериал булса, әгәр дә анда яхшы сериал һәм артистлар чынлап торып яхшы уйныйлар икән, әлбәттә ул ничектер илһамландыра, сен карыйсың, ничек уйнаганын, кызыксынып. Еш кына бит була шундый сериаллар. Уртак ул артистларның да уйнавы. Менә аларны тавышландырганда инде ничектер аларның уенын рәтлисе килә башлый. Һәм син инде үз тавышың белән ничектер аларның бераз төзәткәләп, рәтләп җибәрәсең, инде ул кадәр начар уен кадәр күзгә бәрелмәсен дә. Инде яхшы булса, әлбәттә, ул ничектер син дәртләндерә, рәхәтләнеп эшлисең инде ул чакта. Рамил абый, менә бер әңгәмәгез вакытында сез мондый сүзләр әйткән булгансыз икән. Театрда зур канәгатьлек алып уйнаган ролем әлегә булмады дигәнсез. Ләкин андый рольне башка артистлар уйнады дисез. Сез нинди роль турында бара? Нинди роль дип. Мин хәзер уйлап утырган, менә 28 ел бит инде, 30 елга якын театр эшләп, минем чит ил драматургиясында катнашканы булмаган икән. Гәрчә алар безнең театрда барды, нишләптер менә миңа насыйп булмаган ул спектакльләрдә уйнарга. Менә мин чит ил драматургиясында уйнарым. Хәзер белмим, насыйп булырмы, юкмы инде бу яшьтә һәр нәрсәләр турында хыяллану. Шулай да нинди роль турында хыялланасыз? Тәгаен әйтә алмыйм. Яхшы, беләсеңме? Менә яхшы пьесада зур роль уйныйсы килә. Алла бирсә, алда әле булыр, шулай бит барысы да. Рамил абый, менә бик тиздән Камал театрында сезнең юбилей кичәгез узачак. Гомер бәйрәмегезгә нинди хисләр белән керәсез? Бу бит инде үзенә күрә бер йомгак ясау мизгеледәдер. Йомгак ясарга иртәрәктер, бәлки. Бәлки иртәрәктер дә. Икенче яктан 20 яшьтә бит инде яшь чакта ничектер уйлыйсың. Өлгерә менә әле бөтенсе алда, бөтенсе алда, хыяллар белән яшисең. Менә шул бөтенсе алда дип уйлау ул иң зур хатадыр. Чөнки менә һәр әйләнеп карыйсың да инде бик күп мөмкинлекләр кулдан ычкындырылган. Менә шундый хисләр белән каршы алдым үземнең 50 яшемне. Аларны кире кайтарып булмый бит. Шуңа күрә уйларга кирәк яшьләргә. Димәк, шундый нәтиҗәләр ясадыгыз үзегез өчен. Рамил абый, менә шушы урында тукталып, тагын бер сюжет карап битәргә тәкъдим итәм. Тагын бер. Безнең хәбәрчебез бу көннәрдә театрда кунакта булып кайтты. Хезмәттәшләрегез сезнең хакта ниләр сөйләгәннәр икән? Миңа калса, үзегезгә дә кызыклы булыр. Кызык. Бергә карыйк әле.
Юбилейі оңайынан Рамил Вәжиевке хезмәттәшләре дә жылы сүзләрен, изге теләкләрен җиткерергә ашыкты. Фәнис Җиһанша белән алар сабакташлар икән. Шәкер чагында без аның белән бергә яшәдек һәм ул Чаллы малае бит инде. Чаллыда аларның бакчалары бар иде. Аның әбисе бик тәмле сарымсакның башлары була бит әле теге орлыклары. Шуларны җыеп вареньелар ясый. Аларны консервировать итә, алардан тәмләткечләр ясый. Шул бер сарымсактан гына күп төрле нигъмәтләр ясаганын мин шунда гына аңладым. 90-нчы еллар бер нәрсә дә юк кибетләрдә, бөтенесе талын системасы. Ул менә Чаллыга кайтадыр иде, шул әбисенең кыш буена дип әзерләгән бөтен запасларын җыеп киләдер. Без аны бер-ике көндә ашап бетерәдер. Мин шаккатадыр Рамилнең шундый юмарт күңелле булуына. Театр буйлап ары киттек. Рамил әфәнде хакында һәркемнең әйтер сүзе, фикере бар. Biz әлегә кердек гримеркага, монда Рамил утыра безнең. Менә аның стәле, ул монда гримировать итеп йөри. Без аның белән кай вакытны сөйләшеп тә алабыз. Менә аның костюмы, менә бу Сагынырсызмы дигән спектакльдәге без аны кертеп куйдык инде, потому что безгә алданрак кертергә кирәк. Артист килгәндә костюм орында булсын. Ардын Рамил турында әйтсәм, без аның белән бик тату яшибез. Бик ачык кеше, бик җиңел кеше. Мен уже 15 ел эшлим, мин аның белән талаша да алмыйм. Сәбәбе юк талашырга. Киләсе бүлмә рәссам гримерларныкы. Во-первых, он очень воспитанный, очень культурный, с ним очень приятно общаться. Он никогда не повысит тон, он всегда очень галантный такой, всегда говорит очень медленно, но очень-то расточительно, понятно очень его. Вот новый спектакль вышел у нас, это «Двойник». Вы знаете, там мы делаем ему гладкую такую прическу, очень гелью заглаживаем. Потом, значит, бородка такая стильная, такая, знаете, усики. Он оригинален там, он настолько там, понимаете, вот в роли в своей. У него там одежда вот эта вот кожаная, черная. Ну, в общем, знаете, статуя просто такая, очень великолепная. Рамил абый, игътибар иттегезме, менә һәрберсенең күзләрендә ярату хисләре ярылып ята. Бик зур рәхмәт шундый матур җылы сүзләр. Сезне менә яратулары әллә каян күренеп тора. Рәхмәт бик зур. Инде юбилей турында сөйләшүебезне дәвам итик. Димәк, шул көнне игезәк спектакле күрсәтеләчәк. Бу инде сезонның премьерасы, шулай бит? 1 декабрь көнне, юбилей көнне без премьера уйнаячакбыз. Һәм әлеге спектакльдә сез хан һәм шагыйрь рольләрен башкарасыз. Менә рольләрегез хакында да сөйләп үтегез әле. Бу бит бу Эркаил Зайдулла тарафынан язылган проза әсәре. Ул 2001 елда бугай Казан утларында басылып чыккан иде. Шуннан соң инде аны Эркаил шул әсәргә нигезләнеп пьеса язган һәм ул аны яңа татар пьеса конкурсына тәкъдим итеп, анда җиңү яулады. Һәм ниһаять ул пьеса сәхнәләштерелде. Анда инде ике төп герой, хан белән шагыйрь. Алар инде бер-берсенә бик тә охшаганнар, игезәкләр кебек. Һәм менә шуннан башлана инде андагы бөтен вакыйгалар. Миңа шушы ханны һәм шагыйрьне уйнарга насыйп булды. Бер-берсенә охшаган, бер юлы ике роль башкарырга насыйп булды. Әлбәттә, инде бу артист өчен бик кызыклы да, һәм шул вакытта катлаулы да, катлаулы нәрсә дә. Бу артист өчен сынау. Ул сынауны ни дәрәҗәдә уңышлы узганмындыр, 1 декабрь көнне килгән тамашачылар бәя бирерләр. Димәк, барлык тамашачыларны да чакырып калабыз. Менә шушы спектакль алдыннан, премьерның беренче көне алдыннан театр фотосессия үткәрде, шулай бит? Менә мин сезгә шундый исем китеп карап тордым. Сез 1 секунд эчендә рәхәтләнеп килгән җирегездән җитди кыяфәткә керә беләсез. Менә миңа калса, бу чыннан да инде талантыгыз турында сөйли торгандыр. Рәхмәт. Менә хәзер мөмкин булса, без экранда да сезнең фотоларыгызны карап бетәрбез. Менә ничек шулай булдыра аласыз, Рамил абый? Ну, профессиям шул бит. Профессия шул булгач. Кирәк икән эшлисең инде. Сәхнә. Яхшы фотолар, яхшы фотограф.
Инде спектакль тамашачылар бу кышның фотографның беренче. осталыгы. Әйе. Һәм әлбәттә инде артистларның да таланты. Һәм тагын бер кат искәртеп үтик, кышның беренче көнендә без инде тамашачыларны көтеп калабыз. Беренчедән спектакль күрсәтеләчәк. Әйе. Һәм шул ук вакытта җылы котлаулар һәм мотор чыгышлар да була торгандыр. Алла бирсә, әйе. Әйе, Алла бирсә. Рамил абый, менә шуның белән тапшыруыбыз инде ахырына да якынлашып килә. Инде йомгаклап тагын бер сорау биреп үтим әле. Менә театр артисты өчен бәхет нәрсә ул? Тапшыру башында инде сез әзрәк фикер дә йөртә башлаган идегез. Ой, бәхет инде ул артист өчен әйткәнемчә яхшы пьеса да, яхшы режиссер кул астында зур роль чыгару, зур роль эшләү. Шул инде ул бәхетле мизгелләр кичерергә сәхнәдә. Ләкин тормыш булгач төрлесен татырга туры килә инде. Әмма инде шуны әйтәсем килә, Камал театрында шул кадәр кабатланмас, зур талантлы артистлар белән бергә бер сәхнәдә басып тору, бер сәхнәдә алар белән бергә уйнау, ул иң зур бәхет минем өчен. Рамил абый, менә бәхетегез һәр вакыт шундый тулы булсын, юбилей кичәгез гөрләп бетсен, һәм әлеге чарадан алган рәхәт хис кичерешләр сезне тагын да дәртләндереп, канатландырып җибәрсен, һәм үзеннән дә әйтәсем килә, сез минем дә бик яраткан артистым. Менә сез чын мәгънәсендә сәхнә кешесе. Ул буйсын, ул тавыш, ул затлылык барысы да бар сездә. Иҗат юлыгыз озын һәм бай булсын. Бик зур рәхмәт килгәнегез өчен, сау булашабыз. Үзеңә рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә шулар иде. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр.